Сүзне Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Әзһәр ага Шакировка бирәбез. Рәхим итегез. Газиз милләттәшләрем, Рәзил монда шундый матур итеп сөйләде. Кабатлап тормыйм, бер генә фикерне әйтәсем килә. Чыннан да, бүген килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Менә шулай һәрвакыт үзебезнең милләтебезнең горурлы булган кешеләрне без күтәрмәсәк, без зурламасак, аны беркем дә зурламаячак. Инде Миләүшә турында шундый якты, матур сүзләр әйтелде. Аны инде кабатлап тормыйм. Ләкин менә үземнең фикерем буенча әйтәм. Менә шушындый кешеләр кирәк. Чын талантларны ачарга Миләүшә кебек. Чын талант бармы? Ачып буламы аны? Күрсәтеп буламы? Халык чын талантны кабул итәргә әзерме? Менә шушындый кешеләр, Миләүшә ханым кебек кешеләр күрсәтәләр. Менә ул чын талант шундый була. Миләүшәгә тагын бер мәртәбә искиткеч рәхмәт. Сезнең исемнән. Бүген минем монда килүемнең сәбәбе шул. Мин Рәфис Корбанның китабын укып чыктым. Җидегәнчеләр турында нәрсә әйтмәкче булам? Чөнки Нәкый Сәнбәт турында күпме яздылар, күпме сөйләделәр, күпме әйттеләр, ул сатлык ие. Ул татар кешесенең, татарның талантлы балаларын күрә алмады. Ул беркемгә дә үзеннән башка бөекне кабул итмәде дип. Һәм суд нидә төрмәдә следователь язган язулардан без барысын да аңладык, ул кем булган, ничек яшәгән. Һәм менә шушы фикерне мәгънәле итеп, шул заманның катлаулыгын ачып бирергә тырышкан Рәфис Корбанга, конечно, минем рәхмәтем чиксез. Нәрсә дигән сүз? Ни өчен татар кешесе шулай булган? Нишләп ул берсеннән берсе гел көнләшкән? Нишләп берсеннән берсенә ярдәм итергә теләге булмаган халык булган? Нигә алар шундый кешеләр булганнар? Нигә аларны шулай тәрбияләгәннәр? Кем тәрбияләгән аларны шулай? Үзенең милләттәшләренең бөеклеген ачырга теләмәгән язучыларны, шагыйрьләрне, гомумән, татар кешесе. Менә шушы фикерне Рәфис Корбан, әлбәттә, ачып бирергә тырышкан. Моның өчен аңа бик зур рәхмәт. Нәрсә әйтмәкче булам? Адәм баласының язмышы катлаулылыгын ача белү, аны кешегә аңлата белү, ни өчен кеше шулай була, ни өчен кеше шулай туа, нинди сәбәпләр аны шушы юлга этәрә һәм ни өчен ул шушы хәлдә кала. Менә шушы әйберне язарга, ачарга тырышканы өчен һәм ул вакыттагы адәмнәрнең язмышына гадел бәя бирергә тырышкан өчен, әлбәттә, Рәфис Корбанга мин чиксез рәхмәтлемен. Аның әсәрләрен һәрвакытта ни өчен укыйсың? Чөнки аларда автор тарафыннан эчке гаделлек ята. Эчке гаделлек. Нәрсә дигән сүз? Кешене ак белән кара гына түгел, катлауландырып. Кеше ак кара гына түгел, ул бит зәңгәр дә, яшел дә анда, кызыл да, сары да. Менә шушы дәрәҗәдә кешене күрсәтә белү. Шушында ача белү, шушының мәгънәсен аңлата белү, әлбәттә, безнең әле авторларга, язучыларга җитмәде. Без бит өйрәнгән идек. Менә бу әшәке кеше, менә бу яхшы кеше, моның фәләне, фәләне. Ә бит кешенең катлаулыгын ача белү, ул икенче этап. Сүземне шуның белән тәмамлыйм, чөнки мин ашыгам, бүген минем запись. Нигә? Ни өчен ашыгам, әйтеп үтәм сүземне. Гомумән, Рәфис Корбанның әйтәм бит, Җәлил турында язган әсәре дә миңа бик нык тәэсир иткән иде. Чөнки анда гаделлек бар иде һәм дөреслек. Шул әйтергә инде бүгенге менә әйтте Китап турында сүз бара. Әле генә чыкты. Әле Әле генә сәнгать турында китап. Шуңа күрә Танабыз безнең. нәрсә әйтмәкче булам соңгы сүзем итеп. Менә бүгенге кичәне оештырган өчен һәм шушы залда үткәргән өчен мин, әлбәттә, шушы матур бер оркестр белән, хор белән, җыр белән, балалар белән уздырган өчен мин Тинчурин театры җитәкчеләренә чиксез рәхмәтлемен. Хөрмәтле иптәшләр, Идегәй турында бер генә сүз әйтим әле. Сезнең күңелегездә калыр, мин нәрсә уйлыйм соң Идегәй турында? Нинди мәгънә ятканын аңлатыйм әле үземчә. Бу минем үз фикерем. Идегәй ул татар халкының бөек дәүләтен таркатучы һәм Болгар дәүләтен яндыручы, юкка чыгаручы шәхес. Аны ни өчен кулланганнар дип уйлыйм. Урысларга ни өчен ошагандыр дип уйлыйм. Чөнки уларга ошаган урыннар бар анда ни өчен? Чөнки Алтын Урданы җимерүче кешене урыс дәүләте һәрвакыт күтәрми. Урыс дәүләтендәге халык Алтын Урданы җимергән кешене күтәрми калмас иде. Инде Нәкый Сәнбәт турында шушы әсәрне ни өчен тудырган? Ризаэтдин Фәхретдин дә шул фикерне әйтә. Идегәй. Шул мине фикерне бүлдерде. Хәзер дә не нәрсә әйтмәкче булам. Мин менә нигә театрда безне куйдылар Идегәйне, мин мәрхүм Марсель белән таныша белмим. Ул әйтә, Идегәй безнең милли героебыз дип. Мин әйтәм, безнең милли героебыз, ләкин трагический герой. Үзенең бөеклеген исбат итәр өчен, үзенең дәүләтен җимереп, үз халкын җимереп юкка чыгарыр өчен. Менә шунда безнең инде каршылыклар бар. Нәрсәләр сүзен бетерәм? Менә әйтәләр бит, юк, аны бүтән кешеләр дә яратмаган фәлән дип. Алай дип әйтеп булмый, алай дип әйтеп булмый. Менә бу инде чыннан да Идегәй үзе, үзе шәхес һәм бөек кеше буларак фаҗигале язмыш дип атала. Менә бу безнең язмышыбыз. Үзебезнең бөеклегебезне күрсәтер өчен үзебезнең дәүләтебезне дә җимергә мөмкин. Үзеңнең талантлы булуыңны күрсәтү өчен үзеңнең иптәшләреңне дә батырырга мөмкин. Үзеңнең талантыңны. Нәрсә белән сүземне бетерәм? Мин инде менә шул хәтле итеп сезгә рәхмәтлемен. Рәхмәтләремне мин инде соңгы сүзем әйтәм Рәфис Корбанга. Һәрвакыт менә шулай язганга мин сиңа рәхмәтлемен. Шулай язырга тырыш. Чөнки синдә Барыбер теләсәң дә, теләмәсәң дә гаделлек бар. Исән булыгыз, ягез. Нәкый Сәнбәтнең татар моңы сагышы белән сугарылган әсәрләрендә тулы бер милләтнең тарихы ята.